Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә акылны баетыр өчен белем кирәк дидек, дөньяви гыйлем кирәк дидек. Дөньяви гыйлемне мәктәп бирә. Ә инде җанны паклар өчен дини гыйлем кирәк. Дини гыйлемне, әлбәттә, мәдрәсә бирә. Әлбәттә, без менә мәктәпкә барсак та, мәдрәсәгә барсак та, анда безнең остазлар, мөгаллимнәр, укытучыларыбыз бар. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Әбу Бәкр Гомәр разияллаһу сораган, синең иң беренче өстеңдә хакы булган кеше кем дигәч, әтием дигән. Әти-әнием дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсәдер дәшмәгән, тагы сораган, кем дип, әтием, әнием дигән. Тагы сораган, әтием, әнием дигән. Өченче, аннан соң өч тапкыр сорагач та Пәйгамбәр саллаллаһу ничектер канәгать булмагач, Гомәр разияллаһу әйткән, остазым дигән. Остазым дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу елмаеп җибәргән. Чөнки менә остаз дигән сине җәннәтле итә дигән. Менә әти-әни остаз булмаска да мөмкин әле, ул дөньяга китергән. Әмма инде әти-әни дөрес тәрбия дә бирсә балага, ул үзе әти-әни була, үзе остаз була. Имам Әбу Ханифа хәзрәтләре бер яһүди үтеп барганда торып басып кала торган булган. Ник син аның үткәндә торып басасың дигәч, ул минем соравыма җавап бирде дигән. Бер соравыма җавап бирде дигән. Менә аңа бер сорауга җавап алган кеше алдында ул торып баса торган булган. Ә менә безгә укытучылар, остазлар күпме соравыбызга җавап бирәләр, күпме безгә вакытларын сарыф итәләр. Әлбәттә, менә без аларга иң зур хөрмәт белән карарга тиеш. Чөнки остаз ул беренче урында. Имам Мәликне әнисе бер остазга җибәргәндә әйткән, син аннан әхлакка, әдәпкә өйрән дигән. Менә безнең иң беренче тәрбия булырга тиеш. Менә бүген кызганычка каршы, менә мәктәптәге бала да бит инде ЕГЭ дигән әйбер бар. Ул күпме информация белә, шуңа карап кына ул бәяләнә. Әмма бит инде үз-үзеңне тотыш та бар, хезмәт тәрбиясе дә бар, класста үзеңне тотыш, өлкәннәр арасында үзеңне тоту. Менә бу әхлаксызлык чире инде бүген укытучыны хөрмәт итмәү, хәтта әти-әнине хөрмәт итмәү, ул динсезлектән килә инде. Мин әйтеп киттем ич, менә динсезлек кимегән, динлек кимегән саен әхлаксызлык барлыкка килә диеп. Элек укытучыга бит инде аңа авыз ачып каршы эндәшергә дә тиеш булмаган. Әмма бит баланың тагын бурычлары бар. Баланың хакы гына түгел. Баланың иң беренче Аллаһ Тәгалә каршында бурычы бар. Аллаһ Тәгаләне танырга тиеш. Туган җир алдында баланың бурычы бар. Туган тел алдында баланың бурычы бар. Укытучы алдында баланың түләп бетермәслек бурычы бар. Кеше мөкәммәл булсын өчен, ул үзенең хагын гына белеп, миңа ул моңыны тиеш, ул тегене тиеш дип үсә икән, ул эгоист була, үзен генә яратучы була. Иң беренче менә без Аллаһ Тәгаләне танып, балага Аллаһ Тәгаләнең хагын хакларга өйрәтергә тиеш. Менә әти-әни хагын, остаз хагын, туган җир хагын, туган тел хагын. Менә шушыны бала белеп үсәргә тиеш, үтәргә тиеш.